Мөсимнең Набережная Октябрь урамнарында үсеп утыручы агачларга зыян салганнар. Аларны райондашларыбыз үз белдекләре белән формалаштырып кисеп чыккан. Ләкин алар файда урынына зыян гына китергәннәр. Район авыл җирлеге башкарма комитеты мөсимлеләрдән агачларга кагылмауларын сорый. Күп кенә урамнарда безнең халыклар үзләре кисә башладылар агачларны, без тоткан агачларны инде. Бу инде алар бәлкем 1 миллиардыр да мотор итеп ясыйбыз дип инде. Без инде аны үзебез кисми тордык. Агачны үстерер өчен, моторак итеп ясар өчен инде өстәге астагы стволын үстерер өчен. Агачлар муниципалитет милке. Милекне бозган өчен юридик җаваплылык каралган. Агачларны үз белдәгең белән кисү катгый тыелуын да онытмасак иде. Бу агачларны карый торган оешма бар безнең. Ул озеленение оешмасы, моббио оешмасы инде. Шуңа күрә минем мөрәҗәгатем Мөсимдә яшәүче халык утырткан үзләренең кырдагы агачларга тимәсеннәр. Җирлегебездәге агачларны карауны төзекләндерү һәм яшелләндерү муниципаль унитар предприятиесе хезмәткәрләре башкара. Агач кисүгә кадәр кәүсә үстерү зарур дип белгечләр. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөсим телевидениесе.